Өченчесе дә менә мастер спортын үтәде инде. Россиянеке инде. Сәламәт булып, тагын-тагын җиңүләргә ирешсен әле. Абыйлары күп дигән күп. Шуңа Русланга ераграк әле аңа җитәр өчен дигән күп, әле 8 ел, 10 ел көрәшергә кирәк, ким дигәндә. Стабильный көрәшү бөтен спортчыга да бирелми. Ул көндә менә заниматься итеп, теге формада торырга кирәк. Сәламәт булып, травма алмыйча көрәшергә кирәк. Алга карап яшәргә кирәк инде. Укуы белән үтә инде ул гомер шулай. Сиңа йөргән балалар бар, үзеңнең бала күк күрәсең инде аларны. Шул. Чит гаиләдән килгән балаларны шөгыльләндерү авырракмы, әллә инде үзегезнең улларыгызмы? Үзеңнеке үзеңнеңчә аңлый инде ул сразу, ул бер, бер әйтүдә Күз карашыннан? Әйе, күз карашыннан аларга бер әйтсәң, аңлыйлар алар. Икенче, ну, тегеләрне контроль итү авыррак инде шул. Теге әле ышанып, теге кабат-кабат проверить итеп карарга кирәк тегеләрне. Бер, бер китсә инде, менә теге яшь бара бара, аларга да нитә инде, җаваплылык арта дигән күк инде. Абыйлар да контроль итә, мин дә болай итеп, итеп, хәзерге заманда шулай бит инде. Һәрбер итеп көндәлек ние булырга тиеш инде, режимы. Шуның белән ул бер көн генә түгел, итмәй генә урын алып булмый. Шуңа инде көндәлек тикшерү барып булып тора инде, барып.